Кабат Николаевка районы Зур Ширкли авылына жылы эчтәлекле кытлау сәламе юллыйбыз. Бүген 20 август көнне үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Зәйнәп Әббәс кызы каршылый. Унтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рафаил, кызы Галия, улы Марат, килене Әлфия, оныклары Алися, Әминә, Алсу, Мадина һәм Азат кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, бүген сине кытлар өчен җир шарында булган иң җылы теләкләрне эзләргә тырышабыз. Әмма кытларга керешер алдыннан берничә сүз синең хакында сөйләп китик. Яраткан тормыш иптәшем кичкенәдән үк бик акыллы, тырыш кыз булып үсә. Мәктәптә активлык күрсәтеп, бары яхшы билгеләргә генә укый. Аннары мәктәпне тәмамлап, нинди һөнәр сайлый икән дигән сорау белән баш ватмый. Әти-әнисенең дә йогынтысы зур булса, үз теләге дә укытучы булырга аның олы була. 1972 елда Городищенск бистәсенең педагогия училищесына башлангыч сыйныф укытучысы факультетына укырга керә. 1976 елда туган авылында хезмәт юлын үз һөнәре буенча башлап җибәрә. Параллель рәвештә Пенза педагогия институтында читтән торып география укытучысы һөнәрен үзләштерә. 1983 елдан югары белемле укытучы география фәнен укыта башлый. Актив кыз иҗтимагый эштән дә читтә тормый. Комсомол оешмасының сәркәтибе, мәктәптә профсоюз оешмасы рәисе, Никулино авыл поселениесе депутатлар советына депутат буларак та сайлана. Сөекле укытучы һөнәренең мастеры, укыткан предметын тирәнтен белеп, яратып эшләүче укытучылар арасыннан. Аның укучылары бик күп тапкыр дәрәҗәле бәйгеләрдә җиңүчеләр булып, олимпиадаларда беренче урыннар яуладылар. 35 ел гомерен мәктәпкә, балаларга багышлаган укытучы буларак ул бүген дә үзенең башка язмышы турында уйланырга да курка. Яңадан сайларга мөмкинлек бирсәләр, мин уйламыйча кабат география укытучысы булуны сайлаган булыр идем ди. Хәзердә ул бар укучысының да исемнәрен белеп, алар белән тыгыз элемтәдә яши. Күп еллык намуслы хезмәте өчен ул 2002 елда хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Әмма никадәр генә ул үз эшен яратса да, гомеренең иң югары бияклеге буларак ул үз гаиләсен саный. 1978 елда мин сөеклем белән гаилә кырдым. Уллы да, кызлы да, бәхетле дә иткән җан юлдашым бар яклап та өлгер булып, гаиләсендә уңган куллы хуҗабикә, яраткан хатын, балалары өчен җан аткан әни була белде. Бүген Алла рәхмәте белән без лаеклы ялда булып, бала оныклар бәхете татып яшибез. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гөл чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек, әйтерсең лә кичә генә күрешкәндә яшниек. Сөекле әнкәебез, үз чиратыбыздан сиңа без Алладан озын, саулыклы гомер сорыйбыз. Синең елмайган йөзең безне шатландыра, яңадан яңа казанышларга этәрә. Әтиебез белән икәү бергә матур пар булып, алда да күркәм гомер кичерегез. Белегез, без сезнең белән горурланабыз һәм һәр эштә бары сездән үрнәк алып яшибез. Әниебезнең назлы кочагына сыенабыз аны яратып. Бүген туган көннәрендә әле кайгыларын куйык таратып. Елмай әнкәй, сиңа бик килешә елмаюлы йөзле булырга. Насыйп итсен гомер көзләреңдә безнең шатлыкларга тулырга. Рәхмәт, әни, барсы өчен рәхмәт. Котлы булсын туган көннәрең, тыныч узсын, имин генә булсын алда синең көткән төннәрең. Хөрмәтле Зәйнәп Әббәсовна, гаиләгез теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз, алга таба сезгә дип җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Синең туган көнең, бераз әйләнгәндер башыңда.
бәхетен Ұшырашабыз бірге бик сирәк Әлләрен ишек бейіп сырағаншы Бір